Исәнбез, кадерле укучылар. Без сезнең белән алдагы дәрестә гидроксидлар, нигезләр, аларның классификациясе һәм аларның табылышлары белән танышып биттек. Бүген без сезнең белән дәрестә шушы өйрәнгән белемнәребезне ныгыту өчен биремнәр чишеп алабыз. Бирем номер 1. Кислоталар, нигезләр һәм тозларның суда эрүчәнлеге таблицасын кулланып, селтеләргә, суда эремий торган нигезләргә, амфотер гидроксидларга икешәр мисал языгыз. Матдәләрнең исемнәрен языгыз. Кадерле укучылар, беренче биремдәге җаваплар минеке белән туры килмәскә мөмкин. Чөнки сез эрүчәнлек таблицасын ачып караганда, анда бик күп эри торган нигезләрне күрәсез. Шуңа күрә экранда минекен әйдәгез карап укып үтәм. Калий аш калий гидроксиды, барий аш икеләтелгән барий гидроксиды. Бу безнең селтеләр. Суда эремий торган нигезләргә мин мисаллар яздым. Магний аш икеләтелгән магний гидроксиды, кобальт аш икеләтелгән кобальт 2 гидроксиды. Амфотер гидроксидлар алюминий аш эшләтелгән, хром аш эшләтелгән, бериллий аш икеләтелгән. Бирем номер 2. Түбәндә биргән матдәләр арасыннан бар тик гидроксидларны гына сайлап алыгыз һәм аңлатыгыз. Ни өчен гидроксидка кертәсез? Нигезләргә, амфотер гидроксидларга бүлегез. Сайлап алган матдәләрнең исемнәрен языгыз. Магний аш икеләтелгән, кальций О, калий аш, барий НО икеләтелгән, алюминий аш эшләтелгән һәм аш хлор. Җавап: нигезләр металл атомнарыннан һәм бер яки берничә гидроксил группадан торган катлаулы матдәләр. Амфотер гидроксидлар амфотер металл атомыннан һәм гидроксил группадан торган катлаулы матдәләр. Җавапны карап алсак, безнең җавапта калий аш калий гидроксиды, алюминий аш эшләтелгән алюминий гидроксиды, магний аш икеләтелгән магний гидроксиды. Бирем номер 3. Химик реакциялар схемаларында тиешле матдәләрнең формулаларын языгыз, тигезләгез. Реакция кагыйдәләрен, реакция тибын, матдәләрнең исемнәрен языгыз. Матдәләргә исем биргән вакытта кислота калдыгы исемен белдерү өчен кушымта номер 1-не карагыз. Номер 1 кислоталарның формулалары дип атала. Укучылар, әйдә җавап белән танышып бетик. Беренчесе, актив металл плюс су килеп чыга селте плюс водород. Бу алмаштыру реакциясе. 2 калий плюс 2 H2O килеп чыга 2 калий H плюс H2. Килеп чыккан калий Hның исеме калий гидроксиды. Икенчесе, актив металл оксиды плюс су килеп чыга селте. Кушылу реакциясе. Натрий 2O плюс H2O килеп чыга 2 натрий H, натрий гидроксиды. Өченчесе, тыз плюс селте килеп чыга яңа тыз плюс яңа нигез, яки амфотер гидроксид. Тыз һәм селте безнең эри торган булырга тиеш, килеп чыккан нигез яки тызның берсе эремәскә тиеш. Реакция тибы була безнең алмашу. Феррум SO4 плюс 2 литий H килеп чыга феррум H икеләтелгән плюс литий 2 SO4. Димәк, тимер 2 сульфаты, литий гидроксиды, тимер 2 гидроксиды, литий сульфаты. Бирем номер 4. Эри торган нигезләрне ничек табып була? Реакция кагыйдәләрен, тигезләмәләрен, реакция тибын, матдәләрнең исемнәрен языгыз. Укучылар, җавап белән танышып беттек.
Сіздің жауапларыңыз менің жауаплар белән туры килмәскә мөмкин. Иң мөһиме кагыйдәләрне истәтәргә кирәк. Беренче кагыйдә: актив металл плюс су, барга килә селте плюс водород. Бу безнең алмаштыру реакциясе. Икенчесе: актив металл оксиды плюс су, барга килә селте яки эри торган нигез. Бу безнең кушылу реакциясе. Өченчесе: тезермәләрне электролиз үткәрү. Мин язылган реакцияләрне сез экранда күрәсез. Бирем номер 5. Нәрсә ул алмашу реакциясе? Түбәндә биргән кагыйдәгә 3 реакция языгыз. Исемнәрен языгыз. Тыз плюс селте килеп чыга яңа тыз плюс яңа нигез яки амфотер гидроксид. Укучылар, әйдә җавап белән танышып үтик. Катлаулы ике матдә арасында реакция барганда, алар үзләренең состав өлешләре белән алмашсалар, мондый реакцияләрне алмашу реакцияләре дип атыйлар. Мәсәлән, мин мисал алдым. Купрум хлор 2 плюс барий аш шикелләтелгән килеп чыга купрум аш шикелләтелгән плюс барий хлор 2. Купрум хлор 2 суда эри, барий аш шикелләтелгән суда эри, килеп чыккан купрум аш шикелләтелгән суда эреми. Ул зәңгәр төстәге утырым. Плюс барий хлориды, барий хлор 2. Икенче мисал алдым. Магний бром 2 плюс 2 калий OH килеп чыга магний OH шикелләтелгән плюс 2 калий бром. Өченчесе: кобальт йод 2 плюс 2 натрий OH килеп чыга 2 натрий йод плюс кобальт OH шикелләтелгән. Кадерле укучылар, без сезнең белән гидроксидлар, нигезләр, аларның классификациясе һәм аларны табу буенча темаларны өйрәндек. Һәм аңа карата биремнәр тишеп алдык. Бүгенге өйрәнгән белемнәребез сезгә киләчәктә булышыр дип ышанып калам. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.